Әгъузубиллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһның рәхмәте белән минем бу соңгы вакытларда ясалган шәҗәрәләр. Менә 2019 елда безнең нәселебезнең инде гаиләбезнең башлыгы Мулланур Фәхретдин улының шәҗәрәсе. Бу ул Аксубай районы Киязлы авылы кешесе. Шәҗәрә инде безнең Аксубай районы Карасу авылыннан башланып эшләнгән шәҗәрә. Ә монда инде шулай ук безнең Аксубай районыныкы, Киязлы авылының шәҗәрәсе бу, Мулланурның әбисенең шәҗәрәсе, монда Мулланурның әнисенең шәҗәрәсе. Ә монда инде безнең менә бу ике шәҗәрә заказ буенча эшләнгән шәҗәрәләр, монда үземнең нәнәм ягыннан бабамның 14 буын шәҗәрәсе. Бу шәҗәрәне инде менә мин хәзер өченче тапкырын ясыйм. Чөнки беренче тапкырында инде нидән телдән әйтелгәннәр буенча шәҗәрә ясалса, икенчесендә Казан архивы документлары, ә хәзер инде болары Мәскәү архивы һәм метрикәләргә таянып эшләнгән шәҗәрә. Ә менә бу ике шәҗәрә, болар инде 22 буынлы шәҗәрәләр, Иванай Урсай нәселенә барып тоташа торган. Монда инде безнең Арча районы да керә, монда Мари республикасы да керә, монда Карелия авыллары керә һәм инде бик зур шәҗәрә, шулай ук нәкъ шуның шикелле үк шәҗәрә Башкортстан Республикасының физика-математика фәннәре докторы Әхтәр әфәнденең шәҗәрәсе менә монда. Шәҗәрәләрне аны эшләргә кирәк. Шәҗәрә эшләү ул безнең шәригать буенча сөннәт, чөнки пәйгамбәребез үзе Туган вакытта ук пәйгамбәребезнең 20 буыннан артык инде шәҗәрәсе булган һәм бүгенге көнгә кадәр пәйгамбәребезнең шәҗәрәсе дәвам итә. Менә монда аның әйткән сүзләреннән нәсел-нәсәбегезне белегез, кардәшләрегезне барыгыз, чөнки бергә яшәсәгез дә, өзелгән туганлыкта якынлык юк, еракта торсагыз да, йөрешкән туганлыкта ераклык юк диелгән. Шәҗәрәләр ясаганнан соң безнең инде Балтач районында бигрәк тә Шушы шәҗәрәнең презентациясе шикелле, туганнар бөтенесе, кайсысы Шушма буенда, кайсысы Чишмә буенда, сиксәншәр, йөзәр кеше җыйналып, матур итеп кунаклар оештыралар, Коръән табыннары оештыралар һәм шушы Коръән табынында инде үзләренең йөрешмәгән, шушы шәҗәрә төзегәннән соң гына табылган туганнарын чакырып, туганлашып, инде алар белән йөрешә башлыйлар. Шәҗәрәләрне төзү инде ул үзеңнең илһамың килгәндә, рәхәтләнеп, үзеңә илһам алып, матур иттереп эшләү.